Чагыладыр аңарда чишмәләрнең чыңы. Чишмәләр буенда җырланган җыр моңы. Иделем агышы, йөрәгем сагышы. Бәлбәү көйләүче әнкәем тавышы. Ибрәтеп күңелне агладыр тынгына. Әйтерсең асылы тылсымлы моң гына. Шул тылсым моң белән кергәнгә күңелгә. Онтылмый туган тел, онтылмый гомергә. Иделем агышы, йөрәгем сагышы. Бәлбәү көйләүче әнкәем тавышы. И туган тел, и матур.